Здесь, как мы можем видеть, соответственно, идет нормальный асфальт и резко идет провал. Мында ярыклар йорт негізінің буйыннан буйына сузылған. Биредә яшәүчеләр өйләре бер якка авышырга мөмкин дип курка. Аның астында машина кую урыннары урнашкан. Естественно, квартиру здесь взяли из-за того, что есть очень хорошее месторасположение, нам близко до центра. Без фатирны моннан урынайбат булганга алдык. Шәһәр үзәгеннән дә ерак түгел. Машинасыз барам дисәң метро якын гына. Кибетләр янәшәдә транспорт уңайлы. Шундый йортка хезмәт тә тиешенчә күрсәтелсен иде. Бу йорт 15 катлы, 4 подъездлы, 4 йөзләп фатиры бар. Ишек алдында ярыклар барлыкка килү сәбәпле машина куюны тыйганнар. Кыш буе кар чыгарылмый бу нидән, двордан безнең. Менә шунда кыш көне олы иттереп горка сыман нәрсәкәй нитеп куялар да. Кар язга хәтле эри, шуннан аганнар соң стена буйлап. Без астагы подземный стоянка өчендә нык куркабыз. Узган атнада явып киткән аз гына яңгырдан соң да паркинг диварлары буйлап сулар агып төшкәнне күрергә мөмкин. Тыштан да, эчтән дә. Әмма проблемалар моның белән генә бетми. Йорт тыштан ялтыраса да, эчтән калтырый диләр. Шундый проблемалар паутина кебек. Ул беренче этаждан башлана. Зур пауклар, зур паутиналар, алар вещь уже заполонили дигән кебек инде. Заявка биргәне була, проблема не решается. Биредә яшәүчеләр әйткәнчә, лифтларда еш ватыла, домофон төзек түгел, югары катка күгәрченнәр ияләшкән, фатирларга кырмыскалар үтеп кергән. Безнең управляющий компания бер сорауны хәл итәргә өчен заявление язырга кирәк. Сен заявлениен кулында булмасаң, язылган, принято на руки и анда сроклары шундый куелмаган, до какого числа должно быть исполнено. Ул возможно даже и селкенмәс дә. Бу йортта яшәүчеләрнең бер төркеме үзләренә хезмәт иткән Оржев бер идарәче оешмасын алыштырырга тели. Икенче берәүләр торак милекчеләре ширкәте оештыру яклы. Просто хотим, чтобы сами руководить своим домом, навести порядок. Йортыбыз һәм ишек алдыбыз белән үзебезнең идарә итәсебез килә. Шул вакытта бар җирдә тәртип булыр иде. Коммуналь хезмәтләр өчен дә кимрәк түләрбез. ТСЖ булган җирләрдә арзангарак чыга. Әлегә аның рәисе итеп үземне тәкъдим иттем. Тора-бара кемне телиләр, шуны сойлап куярлар. Я-то уверен, что я справлюсь. А мы не уверены, мы вас не знаем. Кешеләрнең бер төркеме ТСЖга каршы чыга. С системой пожаротушения как будете работать? Что будете делать? На какие деньги? То же самое будем восстанавливать. Ну а на какие деньги-то? Откуда у вас у ТСЖ деньги будут? Скажите Будут мне. деньги. Вдруг появляется группа активная, которая решила организовать ТСЖ. Без җыелышта сөйләшәбез дигәндә ТСЖ төзергә теләүче төркем барлыкка килде. Кемнәр алар, каян килгәннәр, берни белмибез. Алар идарәче оешмага бернинди шикаят белдерми, хәтта киңәш сорап керәләр. Шулай булгач, ни өчен ТСЖ төзеп торырга? Бу бит өстәмә чыгым. Директорга, хисапчыга акча түләргә кирәк дигән сүз. Идарәче оешмада Серов урамындагы йортта яшәүчеләрнең проблемаларын беләбез. Җир убылу очраклары безне дә борчый диләр. Алар сүзләренә караганда, бу йорт безнең ишек алды программасына кертелгән, әмма әлегә яңартылмый. Это провал между домом и стилобатом. То есть там идет подмывка грунта, дом стоит на болоте. Монда җир убыла, чөнки йорт сазлыклы җирдә урнашкан. Яракларны асфальт белән генә каплап куяр идек, әмма бер елдан яңадан шул ук хәл кабатланачак. Шуның өчен йортка капиталь ремонт ясарга кирәк. Бу йорт кулланышка 2009 елда тапшырылган, регламент буенча төзекләндерү эшләре 25-30 елдан соң гына башкарылырга тиеш. Бу якынча 2040 ел дигән сүз. Киров һәм Мәскәү районы хакимиятендә ремонтны алданрак та ясап булуын әйттеләр. Корылманың 50%-ын төзекләндерергә кирәк икән, бу чиракта йортны 2025 елдан капиталь ремонт программасына кертергә мөмкин. Әмма әлегә район хакимиятенә кимчелекләр күрсәтелгән документлар тапшырылмаган. Проблемалы йортта яшәүчеләр прокуратурага да мөрәҗәгать иткән. Хәзер бу мәсьәләне өйрәнәбез дип җавап бирделәр күзәтчелек органында. Казан торак инспекциясенә дә хат язганнар, әмма берни дә үзгәрмәгән. Без Татарстанның дәүләт торак инспекциясе белән элемтәгә кирдек. Алар Серов урамы 51-11 йортта яшәүчеләрдән гариза килмәде дип җавап бирде. Мөрәҗәгать булган чиракта тикшерәчәкбез ди инспекция җитәкчесе Сергей Крайнов. Гыйнвар аена кадәр башка идарәче оешма сайлау яисә ТСЖ булдыру буенча халык үзара тавыш бирә. Алар уртак фикергә килергә тиеш. Әлегә шушы шартларда яшәргә мәҗбүр булалар. Чулпан Касыймова, Рания Абдрахманова, Наил Абдуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.